Казанның 180 номерлік күп профиллік күп тілі гимназиясында «Харакатта бәрәкәт» сөйлә проектларының йомғаклау чарасы узды. Анда хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов булып кайтты. Кызлар, әйдәгез инде уйнайбыз. Әйдәгез. Казан мәктәпләренең 700-гә якын укучысы 4 ай дәвамында татар бию хәрәкәтләренә һәм сөйләм теле осталыгына өйрәнде. Балалар профессиональ биючеләр, артистлар, телевидение алып баручылары белән бергә яңа тәҗрибә алды. Беренчедән, рәхмәт әйтәсе килә шушы проектны оештырган җитәкчеләргә. Чыннан да бу бик күркәм проект миңа калса. Аның эше дә менә шушы 20 дәрес аралыгында балаларга менә без артистлар, җитәкчеләр шушы дип әйтәсе килә инде. Үзеңдә туплаган ниндидер материалны, ниндидер тәҗрибәне балаларга бирү, ул үзе бер күркәм күренеш дип әйтәсе килә. Һәм бик кызыклы тәҗрибә булды ул, чөнки балалар белән эшләү ул авыр да каяктан, кызык та. Чөнки балаларга көн сайын менә киләсең, алар белән эшлисең, син үзеңә дә эш ясыйсың дип әйтәсе килә. Үсәсең, ниндидер тәҗрибә туплыйсың. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты хореография дәресләреннән гыйбарәт. Укучылар татар бию хәрәкәтләренә өйрәнде. Сөйлә проекты нәфис сүз осталыгына багышланды. 20 дәрес дәврендә балалар профессионаллар белән шөгыльләнде. Уртак эшнең нәтиҗәсе сәхнәдә чыгыш ясаганда күренде. Гөлназ Шәфкатовна ул безгә үз кеше шикелле сразу булды. Ул безгә булышты һәм һәр вакытта да якын булды. Шуңа күрә ул безгә кыен түгел иде. Без инде шундый зур эшне башкаладык. Күп әзерләндек һәм хәзер сезгә сәхнәдә күрсәтербез. Тамыр караса, юк тарих. Проектлар Казан мэриясе тарафынан 2022 елның февраль-май айларында Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Аларда Казанның 40 мәктәбе катнашты. Һәр берсендә 15-20 укучы шөгыльләнде. Тел, мәгариф кушылган мәдәният белән шул ук мәгариф инде максатлар барыбызның да бер ул ниндидер яңа алымнар эзләү, яңа идеялар һәм әлбәттә телне саклап калу. Менә шушы берләшү, уйышу, бергәләшү ниндидер чыннан да матур нәтиҗәләр бирер дигән ышанычта калабыз. Нәтиҗәләрне әле күрмәдек. Беләсезме, без дәресләрне үткәрәбез, ләкин һәрбер дәрес безнең бит контроль юк. Һәрбер укытучыны без инде эшлиме, ул эшләмиме, дәрес үтәме, чыннан да үтмиме, әле инде исем өчен генәме бу дәрес үткәрелә. Менә шушы сорауларга җавап табыр өчен бүген җыелдык, чөнки чыннан да нәтиҗә күрәсе килә ниндидер. Чарада әлеге кызыклы проектларга йомгак ясалды. Хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проекты ул башта бит паркларда, урамнарда менә ничек татар теле буенча татар телен кулланып менә халыкны менә шушы көйләр, уйнанлар, спорт мәсьәләләрен туры татар телендә бару мәсьәләсе белән башланды. Әмма ләкин шуннан соң менә моны Марат күреп алгач һәм аңа ошагач бу нәрсәне мәктәпләрдә ул эшләрне эшләп барырга дип сөйләште. Һәм менә бу проект хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проекты бу Казан мәктәпләренә хуплап алынды. Ул где-то 120 мәктәптә ул эшләнде. Һәм яхшы эш дип уйлыйм, чөнки монда мәктәп балалары татарча өйрәнеп ничек җырларга, ничек биергә, ничек шулай физкультура спорт мәсьәләсен ничек алып Бер сәхнәдә татар мәдәниятенең 2 сәнгать төре кушыла. Бию һәм нәфис сүз осталыгы. Биредә укучылар дәресләрдә алган күнекмәләрен күрсәтте. Чарада остазлар да катнашты. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары.